Ehling şəplərə, qadar yaşlərə, alğa varabız, birgə biz buldurabız. Ehling şəplərə, qadar yaşlərə, alğa varabız, birgə biz buldurabız. Şulpan, жетер инде. Hazır Ruslan, ne sunmasın? Tağın birini kaçıram da. Сұңғысы дейсің де сен тағын бірәр шуан фон көрсең, тағын фотоға түсірге тұтынасың. Ruslan, senin için de şu var fonu. Сенің үшін нәрсесің? İşiginde nerse bulsun. Sen gayet. Мұның қой түшінде сен қатсың. Бұл бит қағазға ясап той алмағанда шығып диварға ясай башлағандар. Of Ruslan, bir gerek kırız kışıydı sen. Sen bit sen gayetinin motorluğunu görebilmişsin. Шулпан, менә біз сенің білән һәр тапшыру вакытында эт белән песи кебек дәгъвалаша башлыйбыз. Әйдәле, менә бу тапшыруда гына булса да, дуслар кебек үткәрик. No ide ötkerip qarıyıq. Belki sen de özgerirsin yaxşı yakka. Әйдә, Шулпан, әйдә, biz хәзер тапшыруны башлыйбыз. Кештек? Haydi başla. Кештек. Сәлам, дуслар. Bugün sizin bile Yaşar Toqtaşı'nın alıştırgısız alıp barışısı. O motor, sikimli, hem en yaxşısı Şılpan. Һәм иң яхшысы шулай ук Руслан. Без башлыйбыз. Шулпан, менә мин карап торам да, әйме, бер дә сәнгатькә ошамаган бу. Бик матур күренсә дә. Фуинди Руслан. Юк, Шулпан, менә син уйлап кара. Моны күбрәк ремонт өлкәсенә кертергә була. Мәсәлән, гаражда кала бит әле артык калган әзгенә калган буяулар төрле төстәге, әйме. Буяу җитмәгән өлешкә буларның барысында кушып, шуарлап, моторлап ясап куйсаң, бу ремонт өчен бик әйбәт идея дип уйлыйм. Ruslan, senin fikrin elbette naşar түгел. Lakin baribir bu sәнгать. Нинди сәнгать төренә керәсең? Ан түрләре бик күп бит инде. Мәсәлән, ул теге төрләре бик күп дә син абый гына түгелдер бит инде. Но хәзер бер төре белән сине Талия таныштырачак. Карыйбыз. Әлі күптән генә урам яшьләргә начар йогынты ясый дигән фикер бик популяр иде. Ә урам яшьләре яисә урам сәнгате бөтенләй дә тискәре мәгънәдә генә кабул ителә иде. Ләкин бу вакытлар узды. Бу Гараж Фест урам сәнгате фестивале. Гараж Фест ул синең белән бер дулкында булучыларны, фикердәшләрне табырга булышучы, үзеңне җыр белән бию генә түгел, ә бүтән традицион булмаган сәнгать төрләрендә дә сынап карарга ярдәм итүче чара. Якшәмбе көн Алафузы фабрикасында Казан Идел буе университетының студентлары оештырган Сияние проекты беренче урам сәнгате фестивален үткәрде. Чара кысаларында театр, каллиграфия, психология, анимацион рәсемнәр һәм татуировкалар ясау буенча истәханәләр эшләде. Мин хәзер татуировкалар ясап карарга булдым. Без татуировкаларны шундый лимоннарда һәм апельсиннарда ясыйбыз, һәм безнең бунирәтә марка. Юк, бу җиләк җимештә каләм белән рәсем ясап уйнау гына түгел, биредә без чын татуировка ясый торган энәләр белән кеше тәненә охшаган әфлисюн яисә лимон кабыгында татуировка ясыйбыз. Мы начали реализовывать проект «Сияние» с прошлого года. Сначала мы проводили литературные вечера, потом, к сожалению, начался карантин, и поэтому нам пришлось перевести всю нашу деятельность в онлайн-формат. Мы точно так же проводили очень много мероприятий, и с этого года мы решили, что нам нужно как-то расширяться, и поэтому мы решили сделать вот такой масштабный творческий фестиваль под названием «Гараж Фест». Сейчас мы насчитываем уже более 150 человек. Мы очень рады, что так получилось. У нас проходит сейчас несколько мастер-классов. Далее будет литературный вечер, также танцевальный баттл, автор-пати. Шулай ук биредә бүгенге көндә бик популяр булган своп маркет узды. Экологияны кайгыртучылар уйлап тапкан әлеге чарада син үзеңне туйдырган, ләкин әле сыйфаты бозылмаган кием салымнарыңны бүтән кешеләрнекенә алыштыра аласың. Гомумән, монда без яңа кием дә ала алабыз, шул ук вакытта искесен дә чүплеккә ыргытып, табигатькә зыян китермибез. Гараж Фестта күп кенә мөһим темалар күтәрелде. Беренчесе ВИЧ-инфекция. Монда әлеге темага карата фото күргәзмә дә оештырылган иде. Биредә һәркемгә бу чирнең ни икәнлеген, ни өчен аннан куркырга кирәкмәгәнлеген һәм һәрдаим тикшеренергә кирәклеген аңлаттылар. Шулай ук һәр теләүче килеп ВИЧ-инфекцияга тест бирә ала. Мин дә тест биреп карарга булдым.
Здравствуйте. Можно, пожалуйста, узнать первые три буквы имени вашей матери? Л, мягкий знак. Ага. Год, день, месяц и год вашего рождения. 10.08.2001. А получается, вы так записываете, чтобы это было анонимно, да? Да, то есть это система анонимной записи. Элек бу темага силәргә оялалар иде. Ә хәзер менә шулай дип яшьләр җыелган урында әлеге тестларны бирәләр. Син теләсәң аны аноним рәвештә дә бирә аласың, ләкин монда берсе дә оялмый моның турында сөйлиләр, чөнки бу бик мөһим тема. Предоставите. 15 минут һәм безнең результатлар әзер. Фото күргәзмәнең тагын бер темасы җәмгыятьтә булган стереотиплар. Биредә яшьләр иратлар да елый ала. Хатын кызлар җитәкче булырга лаек, толерантлы булыйк, бер тигез булык дигән лозунглар белән чыктылар. Әлеге фотосурәтләр инде ярты ел элек интернетта урнаштырылып, ВКонтакте төркемләрендә күп дискуссиялар кузгалтты. Әгәр дә моның турында сөйлиләр икән, димәк бу тема күпләрне борчый. Дуслар, сіз яшьләр тукталыш тапшыруын үзегезгә уңайлы вакытта ШНТВның YouTube каналында карый аласыз. Шулай ук без барлык социаль челтәрләрдә дә бар, безгә язылыгыз, яңалыклар артыннан күзәтегез. Яңалыклар дигәндән, дуслар, сез иң зур телевизион музыкаль проект Сәйләм проектын үзегезгә уңайлы вакытта ШНТВ каналының рәсми сайтында карый аласыз. Финал этабының икенче утрауына килеп туктадык. Хәмдүләнең яшьчәге тембр. Аңа киңәш кирәк, ярдәм кирәк, укытырга кирәк. Менә шушындый кешеләр артистларга тиеш. Матур иттереп безгә җиткерүе миңа бик ошады. Ләкин Наиләнең иң яраткан җырчысы да монда утыра. Ул да булса, әлбәттә, кем булсын инде? Салават. Зарина Вилданова. Бу шулаймыни? Шулай булып чыкты шул. Чыннан да? Әйе. Финалистларның чыгышы Шаян ТВ каналында. Руслан, син иң шәп алып баручы. Син иң игелекле кеше, яхшы дус, синдәй кешеләрне бүтән табып булмый. Руслан, нәрсә сөйлисең син? Саташасың мәллә? Әйе шул. Чөнки әлеге сүзләрне мин үз-үземә түгел, ә син миңа әйтергә тиешең. Нәрсәгә әле ул? Менә уйлап кара әле, син дуслар арасында октябрьдән үк 8 мартка бүләк әзерләүче танышларың бармы? Юк. Ә менә мин синең хөрмәткә 8 мартка дип инде бүләкне әзерләп киләм. Нинди бүләк? Ул да булса синең исемдә Чулпан исемле кинотеатр. Карыйм әле, нәрсә ул? Менә, кара. Барысы да план буенча барса, 2011 елның мартында Җиңү проспектында урнашкан Чулпан кинотеатрын төзекләндереп, яңа баштан ачалар ди. 1992 елда аны башта кинотеатр дип ачканнар, ләкин 3 елдан соң ул мәдәният үзәгенә әверелгән. Һәм менә 25 елдан соң кире аны беренчел халәтенә кайтарачаклар дигән интернетта. Ой, Руслан, монда ихлас һәм тырышып әзерләгән бүлегең өчен бик зур рәхмәт сиңа. Тырыштым инде, тырыштым Чулпан. Минем дә сиңа бер сюрпризым бар. Нинди? Синең өчен яз көне паркур һәм скейтбордик мәйданчыклары белән өр-яңа парк ачылачак. Шуннан. Әйе. Минем янымдамы? Әлбәттә, синең өең Әлмәттә булса, нәкъ синең өеңдә булачак. Менә проектның авторы Игорь Сефиуллин менә булай дип яза. Парк идеясы Әлмәт районының байлыгын күрсәтүдә. Җир астындагы нефттән кала, җир өслегендә дә күз явын алырлык матурлыклар бар ди. Ягъни паркта нинди генә яшьлек булмаячак. Тик Чулпан, бик яхшы бу, әмма аңа кадәр бик зак вакыт бит әле. Ә хәзерге вакытта нәрсә эшләргә буласың? Руслан, узак көтәргә кирәкми. Бик тиздән Казан үзәге калдыклардан калган арт объектлар белән зелендерәчәк. Әйе Чулпан.
Казаныбызга Россиядә иң беренче шәһәр булып калдыксызлар шәһәре проектын башлап җибәрде бит. Руслан, тагын бер бик яхшы яңалык. Быел язын Җиңү паркында food court һәм лекторий ачылуы көтелә. Кышлар артыннан күзәтү мәйданчыклары, самокат прокаты пунктлары һәм төрле мастер-класслар, әңгәмәләр өчен пространстволар барысы да шунда булачак. Ләкин менә язга кадәр көтәсе бар бит әле. Сен Чулпан көтәсең килмәсә, мин сиңа хәзердән үк бик кызыклы әңгәмә уздыра алам. Әйдә. Хәзер безгә Гөлназ урам сәнгате белән шөгыльләнә торган бер кызыклы шәхес белән әңгәмә уздырачак. Карыйбыз. Карыйбыз. Ул адреналин ярата. Аның өчен таулар киртә түгел. Ул Җәмил Әхмәтҗанов. Казан шәһәрендә туып үскән Җәмил Әхмәтҗанов BMX белән 9 ел дәвамында шөгыльләнә. Үзе дә тренер булып эшли. Күп кенә ярышлар җиңүчесе. Татарстан Республикасының алдынгы спортсменнары исемлегенә керә. BMX нәрсә ул һәм син аңа ничек кереп киттең? BMX ул экстрим спорт түрі, һәм инглиз теленнән ул бу аббревиатура Bicycle Motocross була. 2011 елда мин күрдем ничек минем дустым шул велосипедта кататься итә, миңа бик ошады. Һәм шул вакыттан мин үзем шөгыльләнә башладым. Әлеге спорт түрі бик күп травмалар китерә. Ничек үзеңнең куркуыңны җиңеп, аның белән шөгыльләнә башларга? Әйе, чынлап та бу спорт бик экстремаль һәм травма алу куркынычы бар. Курыкмас өчен син үзеңә ышанырга тиеш һәм велосипедны тоярга. Синең өчен иң истә калган ярыш ул кайсы? Минем өчен иң истә калган ярыш ул Россиянең чемпионаты Мәскәүдә булган. 2011 елда миңа 17 яшь булды. Бу ярыш минем өчен истәлекле, чөнки мин анда беренче мәртәбә призовой урын алдым, икенче урын. Әле яшь булуыңа да карамастан, син балалар белән дә шөгыльләнәсең әле тренерда. Аның нинди кыенлыклары бар? Юк, кыен түгел, чөнки миндә шөгыльләнә торган балалар миннән артык кичкенә түгел, безгә рәхәт шөгыльләнергә һәм без бер дукында. Син инде тәҗрибәле тренер булгач, бәлки мин дә йөрергә өйрәтерсең һәм мин дә шундый трюклар эшләячәкмен сиңа шикелле. Әйе, өйрәтәм. Иң баштан ук безгә җылынырга кирәк. Шуңа күрә әйдә, җылынып алабыз, аннары шөгыльләнә башлыйбыз. Әйдә, бик рәхәтләнеп. Шәп. Хәзер мин сиңа эшләп бирәм. Башны сакларга кирәк. Миңа аюша да кирәк. Әле баш зур инде белеп. BMX-та шөгыльләнү башлар өчен без синең белән белергә тиеш нинди синең стойка. BMX-та бар 2 стойка ул атала. Беренче ул сул аяк белән йөри торган кешеләр, шулай әйтәбез. Һәм икенче сул. Ул. Шуны белер өчен бар бер эксперимент. Бас менә булай, камерага кара. Шул эксперимент безгә күрсәтә нинди синең ведущий аягың. Син башта сул аякка бастың. Һәм син велосипедта катарга тиеш. Шушы аяк менә дөрес менә. Менә булай. Ничек туктарга? Бу велосипедның юк тормоз. Аяк белән просто. Тормозлар бу начар, конечно. Әйдә хәзер кыенрак ясыйбыз, менә бу фигурада йөреп карыйбыз. Әйдә, килеп чыгар микән бу минем?
Ну ничек? Тормоз белән аз гына миңа эшләп карарга кирәк миңа калса. Тормоз булмау бу бик начар сыйфат. Миңа калса адреналин бүгенгә җитеп торыр, ә без сезнең белән тапшыруны алга таба дәвам итәбез. Шулпан, быел көз бик яхшы үтте, хәтта әбиләр шуагда сузылды бит. Чыннан да руслар әйтмешли, быелгы көз кайфовый иде. Ләкин хәзер суыт тиме? Шулай әзрәк бар. Һава торышы яхшы булгач, мин хәтта үземнең көзге гардеробымны да барламаган идем. Сез кызларга яңа кием сатып алырга сәбәп кенә биреп тор инде Шулпан. Руслан, беләсеңме? Кызлар һәр вакытта да күз явын алырлык булырга тиеш. Шулпан, син бит инде булай да төтү күз тимәсен, субханалла күренәсең. Ансы беләм инде мин, Руслан. Ни, Руслан, синең гардеробың ничексең? Яхшы. Ә тагын яхшыртасың килмәйме? Кумыш булмасы. Алайса киләсе видеозыма нәкъ синең өчен. Булса карыйбыз. Зиле, сәлем. Сәлам. Күреле, мин җылы итеп киендем. Көз көне шундый салкын. Ничек менә шундый салкында модада итеп киенергә? Корале, Зульфия, сен бик матур киенгәнсең. Син үзең тулысынча тренда дип әйтеп була иде, пожалуй. Ләкин хәзерге вакытта шалбарлар әзрәк киңәйрәк, пальтаң әзрәк озынрак булса, ул уже тренд була иде. Хәзер мин сиңа ничек көз көне трендта киенергә икәнен күрсәтермен. Ярый, әйдәгез башлык. Дуслар, безнең беренче образ әзер. Менә шундый пәлтәле, худилы, Зиләмнең турында эшләп китин безгә. Димәк, безнең беренче образ ул пальто рубашка һәм астында худи. Худи астына без ак футболканы киябез яки ак свитшот. Салкын булганда озын җиңле нәрсә булса да, җылырак булганда футболка да җитәр. Аста безнең джинсылар, алар безнең хәзер модада киң джинсы. Клеш, бу шу клеш. Аз гына клешмы, киң джинса, туры джинса, шулай. В общем, аста туры булырга тиеш. Һәм салкын булганда без пальтаны тимәләп куябыз әлбәттә. Башка кияргә булса капюшон бар. Урамда салкын булганда, менә бик шәп образ. Бу образ офиста эшләгән кешеләр өчен түгелдер инде, яисә офиста буш дресс-код булган чакта. Димәк, без алга таба икенче образны киеп карыйбыз. Әйдә, икенче образны. Менә икенче образда әзер. Монсы инде безнең офиска барамы? Әйе, бу образ офиска йөри торган кешеләр өчен күбрәк килешер. Ләкин һәр көнне кияргә дә була. Мәсәлән, сез университетка йөрсәгез, бу бик тә шәп. Астында костюм, хәзер без пальтаны салып күрсәтербез әле. Аякларда игътибар итегез, казаки. Тоже хәзерге вакытта бик тә популяр аяк киеме. Өстән без кидек оверсайз пальто, бушларак булсын. Астында аның астына ничек костюмнар, шулай ук худиларын да киеп була. Универсаль, әйе. Һәм салкын булган чакта башка кияр өчен шапкаларны косынкаларга яки шләпәләргә алыштырып була. Менә хәзер без косынканы кидек. Бу теге әкияттәге Аленушка. Әйе. Әйдә хәзер инде пәлтәне салып та күрсәтик. Безнең тамашачылар. Әйдә, мин сиңа Аленуша. Менә безнең Зульфия костюмда калды. Әлбәттә, безнең ак белән кара гына булган чакта без аксессуарлар белән образны матурайтабыз. Кара төс гомумән ул хәзер модадамы? Кара төс гел модада. Ләкин костюмнар төрле төстә булса, ул бик әйбәт була. Хәзер төрле төстәге киемнәр, алар бик матур, бик шәп. Тем более көз көнендә урамда кара төсләр гел булган чакта, өстендә, кешенең өстендә матур төрле төсле киемнәр булган чакта бигрәк тә матур. Бу
киемнәрдә Зөлфия сөйләшә алмый, ләкин бу образ бик тә актуаль. Карагыз әле, бу балаклавада шапка и маска одновременно. Вот. Икенчедән пуховик. Бу пуховик караңгы вакытта бик матур итеп ялтырый. Дискотекаларга кызурак булыр инде, ләкин кыш көне урамда машиналар тирсендә йөрсәң, сине барысы да күрерләр. Вообще бик матур, бик кызык итеп күренә һәм кышка бик тәшәп. Хәзер көз көне булса, бик салкын булган чакта тоже киеп була әлбәттә. И менә монда Зөлфиянең үз ботинкалары да бик матур итеп килеп чыкты. Эштән без кидек җылы свитер һәм классик шалбар. Дуслар, Зөлфия бер сүзендә әйтә алмый, шуңа күрә аның урынына мин бөтен сүзләрне әйтермен хәзер. Безнең тапшыруыбыз тамам. Эш образны без инде бик шәп итеп ясадык. Сау булыгыз, кадерле дуслар. Эх, Шулпан, яраткан кешеләр белән вакыт сизелмичә дә үтеп китә инде, әйме? Әйе шул. Мин дә сиңа нәкъ шулай дип әйтер идем дә, Руслан, ләкин гафу ит инде әйтмим. Соң Шулпан, мин дә синең турында әйтмәгән, мин яраткан тамашачылар турында әйткән идем. Шулпан, без бит инде бүгенге тапшыруда синең белән әрләшмәскә дип сүз бирдек. Әрләшен без бит инде, син үзең башлыйсың бөтен әйберне. Туктале, монда син әйттең беренче миңа. Ярый, Шулпан, әйдә булай. Тапшыруны былай гына төгәлләргә ярамый. Әйдә инде бер матурлап бетереп куйык. Ну ярар инде, мин бит шаярдым гына. Беләсеңме, синең белән сүз керештермәсә, минем күңелем булмый, беләсең бит инде. Эх, сез кызларны гомумән аңлап бетермәссең. Әйдә, сафлашабызмы? Әйдә. Хөрмәтле тамашачылар, әлеге ярты сәгать вакытында сезнең белән Шулпан Һәм Руслан иде. үзегезне саклагыз, җылырак киенеп йөрегез. Хуш-хуш. Хуш-хуш. Син тугышта әткәнгән, ак яулык бүләк иткән, беренче елмаюыңда шунда ук булган икән. Бәләкәйдән өйрәткәннәр фикерләргә, уйларга, күз тимәсен, субханалла, иманлысың шуңарга. Бала булсаң син асылы таш, үсеп җиткәч зур байлык. Синең кебек чибәрләрне бер кайдан булмый табып, булмый табып. Син бит безнең күз карасы, син йолдыз сул һәр төштә, яннарыңда сакта тора гаскәр, гаскәр фәрештә. Син бит безнең күз карасы, син йолдыз сул һәр төштә, яннарыңда сакта тора гаскәр, гаскәр фәрештә. Курыкмыйсың бер нидән дә, Аллаһтан гына куркып. Балкы әле бар дөньяга, исламның нуры булып. Ирең үзлеп сөя сине, куйныңда күпме бала. Син бит якты җир йөзендә, иң бәхетле ана. Бала булсаң син асылы таш, үсеп җиткәч зур байлык. Синең кебек чибәрләрне бер кайдан булмый табып, булмый табып. Син бит безнең күз карасы, син йолдыз сул һәр төштә,